Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлнара Ахмадиева. Бүгенге программада физкультура укытучысыннан алып дизайнерга кадәр Эльвина Гәрәева эшчәнлек төрен тамырдан ук үзгәртә. Аның һөнәренең тарихы декрет ялында башлана. Елгага чыгу юлы тупик, урам һәм янәшәдәге аланлык. Шундый матур урында Шәйхелисламовлар гаиләсе яши. Ләкин бистәдә яшәүчеләрнең кайберләре аларны закон бозуда гаепли. Шәһәр паркында үзенчәлекле кешеләр өчен кече сабантуй узды. Киләсе елда бу бәйрәм үзенең 30 еллык юбилеен билгеләп үтәчәк. Физкультура укытучысыннан алып дизайнерга кадәр Эльвина Гәрәева эшчәнлек төрен тамырдан үзгәртә. Аның һөнәренең тарихы декрет ялында башлана, хәзер ул этник бизәкле кием брендын популярлаштыра. Дизайнерның эше эскиздан башлана. Эльвина Гәрәева 4 ел элек физкультура укытучысы һөнәрен дизайнерга алыштырды. Беренче баскыч шөгыле булды, ул кием тегү. Икенчесе үз брендын булдырырга теләвен аңлау. Беренче модельләр арасында останың балалары. Мин аларга татарча бизәкле киемнәр тегәргә керештем. Бу зур эшкә әверелде. Бүген хатын-кыз өчен бренд үсеше, татар орнаментын популярлаштыру кебек үк мөһим. Шуңа күрә ул аны заманча киемнәргә актив кертә. Сохранение наших корней и многие молодые люди. Тамырларыбызны саклап калу бик күп яшьләр, хәтта 40-50 яшьлекләрдә сабантуйның мәгънәсен белмиләр. Кешеләр үз тамырларын, үз мәдәниятен белсеннәр һәм сакласыннар, һәм киләсе буынга тапшырсыннар иде. Шул ук максат белән ул мастер-класслар үткәрә һәм аларга 14 яшьтән 35 яшькә кадәрге яшьләр килүенә бик шатлана. Начинаем с самого легкого шоперов, сумок. Башта шоперлардан, иң җиңел сумкалардан башлыйбыз. Аннары футболкалар, свитшотлар тегәләр. Балалар үз идеялары белән киләләр һәм без аларның хыялларын тормышка ашырырга ярдәм итәбез. Елгага чыгу юлы тупик, урам һәм янәшәдәге аланлык. Шундый матур урында Шәйхелисламовлар гаиләсе яши. Ләкин бистәдә яшәүчеләрнең кайберләре аларны закон бозуда гаепли. Бу чынлыкта да шулаймы? Безнең төшерү төркеме ачыклады. Кайбер кешеләр сүзләренчә бу матур табигать пычмагын биредә яшәүчеләр пычрата. Монда тикшерү кирәклеге турындагы хәбәрне алар Telegram каналларының берсендә урнаштырганнар. Исәнмесез, Әлмәт районы Сөләй авылы Совет урамы 75, законсыз төзелеш, Җир кодексының 62-нче маддәсе. Тиресне территориядан чыгып җыю бөтен тирес суга төшә. Утынлык һәм койма арасында 1 метрда юк, янгын куркынычсызлыгы бар. Елганы законсыз койма белән тотып алганнар һәм казлар асрыйлар, елганы пычраталар. Тулы тикшерү кирәк. Бу чынлыкта да шулаймы? ЮВТ 24 шәхсән үзе тикшерде. Шикаятьләр турында Хуҗабикә төшерү төркеменнән генә белде һәм гаҗәпләнде. Чөнки аларга беркем дә беркайчан да бернинди дәгъва белдермәгән. Мы мирно живем с соседями. Мирно живем, никому. Без күршеләр белән тыныч яшибез. Гомердә дә беркем белән дә ачуланышкан булмады. Мөрәҗәгать итсеннәр, сөйләшербез, килсеннар. Без барысы өчен дә ачык. Безнең ишекләр бикләнми. Ә менә йорткышлары булган территорияны Шәйхелисламовлар гаиләсе япкан. Загородили просто, чтобы гуси днем не уходили никуда. Казларны көндез китмәсеннәр өчен киртәләп куйдык. Без узган елны һәм быел көз көне казларны эшкәрткәннән соң җыябыз. Менә бу майдан гына бездә киртәләнгән. Без беркемгә камаша аламайбыз. Менә күпер узып була. Шәйхелисламовлар гаиләсенә карата гаепләүләрнең нигезлеген ачыклау өчен без экология министрлыгына мөрәҗәгать иттек. Анда безгә тиресне туфракта тиешле эшкәртүсез урнаштыру санитар-эпидемиологик таләпләргә каршы килә дип аңлаттылар. Ә Урсала елгасы янында су саклау зонасы һәм 20 метр киңлектәге яр буе полосасы урнаштырылган. Россия Федерациясы су кодексы нигезендә яр буйларында корылмалар урнаштыру, автотранспорт кую һәм гражданнарның су объектына ирекле керүенә камачаулаучы теләсә нинди эшчәнлек тыела. Компетентлы органнар вазгыятны бәйләү һәм гамәлдәге законнар нигезендә тиешле чаралар күрү өчен урынга чыгачак. Киләсе елда бу бәйрәм үзенең 30 еллык юбилеен билгеләп үтәчәк. Алай гына да түгел, ул Әлмәттән читкә дә чыкты инде. Шәһәр паркында үзенчәлекле кешеләр өчен кече сабантуй узды.
Шәһәр паркында бәйрәм рухы хөкем сүрә. Үзәк сәхнә янына тамашачылар җыела. Алар барысы да сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр. Бу аларга вакытларын актив үткәрергә комачауламый. Ә мондый очрашулар тормыш мәшәкатьләрен онытып торырга ярдәм итә. Кече Сабантуй тантаналы төстә концерт белән башланып китте. Төп сәхнәдә бәйрәм кунаклары өчен Әлмәт һәм Казан коллективлары чыгыш ясады. Барлык теләүчеләрне кислородлы коктейль белән сыйлыйлар, кунаклар спорт һәм иҗади активлыкларны үзләре өчен файдалы дип таптылар. Бер Сабантуйда традицион спорт ярышларыннан башка узмый. Концерт программасыннан тыш булачак беренче сыйныф укучыларына мәктәп җыелмалары тапшырылды. Шулай ук шәһәрнең үзенчәлекле кешеләрен актив эшлекләре өчен бүләкләделәр. Социаль яклау идарасы башлыгы быел кунакларның географиясы Әлмәт шикләреннән чыкты дип сөйләде. Сейчас к нам уже присоединяются и соседние районы, из Бавлов, из Черемшана. Хәзер безгә Баулы, Ширмешән районнары да кушыла. Бөтен көньяк-көнчыгыштан кунаклар килә һәм безнең чарада катнаша. Ниндидер шикләүләргә карамастан спорт белән шөгыльләнүчеләрне җыярга булдык. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән күп балалы гаилә йортсыз калган. Төнлә Әлмәт районында янгын чыккан. Зыян күрүчеләр сүзләренчә, ут бөтен нәрсәне юк иткән. Хәтта киемнәре дә калмаган. Ә бер баланың сөйләм процессоры янган, аннан башка ул ишетми. Янган йортның хуҗабикәсе Ирина Гайнанова янгынның кичке 10:00 тирәсендә башлануы турында сөйләде. Ул вакытта бөтен гаилә йоклаган. Ишек алдында әле һаман көчле ис сулыш алуы авыр. Җирдә янган әйберләр, уенчыклар, Гайнановларның милке тулысынча янып беткән. Янгынның башлангыч сәбәбе электр җиһазларын урнаштыру һәм эксплуатацияләү кагыйдәләрен бозу. Гайнановлар гаиләсендә 8, 14 һәм 16 яшьлек 3 бәлиг булмаган бала бар. Бу кешеләр ярдәмгә мохтаҗ. ЮВТ-24 тамашачылары арасында аларга ярдәм күрсәтергә теләүчеләр булса, экранда күрсәтелгән телефон номерларына шалтырата аласыз. 1000-гә якын мөрәҗәгать һәм 2500 миллион сумлык штраф. Торак инспекциясының статистикасы шундый. Даими шикаятьләр арасында дымлы подваллар, черек торбалар, бөҗәкләр, кимерүчеләр бар. Ел башыннан торак инспекциясына Әлмәтлеләрдән 923 шикаят кергән. Гаризаның шәхсән генә бирергә мөмкин. Напомню, что с 1 Исегезгә төшерәм. 1 марттан Россия Федерация гражданнары мөрәҗәгатьләрен карау тәртибе турында 59-нчы федераль законга төзәтмәләр кертелде һәм хәзер электрон почта аша җибәрелгән хатлар каралмый. В этом году стартовал совместная форма приема граждан. Быел гражданнарны кабул итүнең уртак формасы старт алды. Уртак кабул итү башкарма комитет җитәкчесе Гүзәл Хабибдинова һәм баштырак инспектор Александр Тегин да уза. Алар кабинетта утырып кына калмыйлар, адреслар буенча чыгып китәләр. Алар 10 адрес буенча йөри, халык белән аралашалар. Ярты ел эчендә шәһәрнең идарәче компанияларына 2,5 миллион сум штраф салынган. Торак инспекциясе 116 күрсәтмә, дистәләгән беркетмә, кисәтү һәм карар язган. 5 эш хәзер суд тикшерүе этабында. Кайышыңны электр, гомереңне сакла. Әлмәттә чираттагы рейд узды. Автомобильләрдә куркынычсызлык кайышын тагу кагыйдәләрен тикшергәннәр. Тәртипле машина йөртүчеләр дәүләт автоинспекторларыннан бүләкләр алган, ә хокук бозучылар административ беркетмә. Смотрим, все ли пристегнуты, пользуйтесь ли ремнями. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе белән берлектә Су-5 бөҗрәсендә эшли. Автоинспекторларның төп бурычы машина йөртүчеләргә куркынычсызлык кайышын эләктерүнең мөһимлеген искә төшерү. Скажите, пожалуйста, всегда пристегиваете ремень? Да, обязательно. Почему важно пристегивать ремень за рулем? Это для безопасности. Кагыйдәләрне үтәүче машина йөртүчеләргә белешмәләр һәм бүләкләр тапшырыла, ә куркынычсызлыкны санга сукмаучылар өчен штраф каралган. Правила дорожного движения, именно то, что не пристегнут ремнем безопасности. Юл хәрәкәте кагыйдәләре әнәк менә куркынычсызлык кайышын эләктермәү сезгә карата административ хокук бозулар кодексының 12.6 маддәсе буенча административ материал төзеләчәк. Материал төзү өчен рәхим итегез. Дәүләт автоинспекторлары автобусларга аерым игътибар
биргәннәр. Шуны да онытмаска кирәк, җәмәгать транспортында йөртүчегә дә, пассажирларга да каеш эләктерергә кирәк. Монда тәртип бозучылар табылмады. 1 сәгать эчендә ЮХИДИ хезмәткәрләре бер машина йөртүчегә штраф салган. Куркынычсызлык каешы оператив профилактик чаралар бөтен Татарстан буенча 7 июльдән 16 июльгә кадәр үткәрелә. В соответствии с пунктом 2.1.2 правил дорожного движения Российской Федерации Россия Федерациясе 2-1 пунктына туры китереп, транспорт чарасында хәрәкәт иткәндә куркынычсызлык каешы белән эләктерелергә тиеш һәм пассажирларны да эләктермичә йөртмәскә тиеш. Транспорт куркынычсызлыгы үзәкләре тикшеренүләре буенча каешлар куллану юл транспорт һәлакәтендә үлем яки җәрәхәт алу ихтималын алгы утыргычларда 50%-ка, арткы утыргычларда 25%-ка киметә. Автомобиль әйләнгәндә аянычлы нәтиҗәләрдән качу мөмкинлеге 5 тапкырга кими. Әлмәт янә зур ярышлар үзәгенә әверелде. Бу юлы яшь триатлетлар көчләрен сынады. Шәһәр сусаклагычында егетләр һәм кызлар ярты километр йөзәргә, 12 километр үтәргә һәм 3 километр йөгерергә тиеш булдылар. Булар барысы да бер туктаусыз. Су дистанциясында триатлон буенча ачык чемпионат, Әлмәт һәм республика беренчелеге буенча иң яхшылар исеме өчен көрәш бара. Ярышларда 15-17 яшьлек егетләр һәм кызлар катнаша. Спортчылар 500 метр йөзделәр. Иң киеренке этап йөгерү. Спортчыларны ярышларның финалыннан һәм чемпион исеменнән 3 чакрым айырып тора. Әлмәт егете Гадел Җиһаншин көндәшләрен узып китә. Ул бөтен дистанцияны 39 минут 58 секундта уза. Егетнең даими көндәше булуга карамастан, җиңү егеттә көчле хисләр уятмады. Чөнки бу беренче тапкыр гына түгел. Я привык уже, в принципе, наверное. Сколько лет ты уже первый? Ну, в призы начал заходить. Мин инде күнектем. Бүләкләргә Любимов белән 2 ел элек керә башладым. Без аның белән көндәшләр. Кайвакыт ул беренче, кайвакыт мин. Лидер финишыннан соң тагын 20 минут тамашачылар һәм жюри спортчыларны каршы алдылар. Алар иң көчлеләр унлыгына керде. Барлыгы узышта 15 яшь триатлет катнашты. Россия боксына 130 ел тула. Юбилей уңаеннан бокс мәктәбендә иптәшләрчә матч узды. Анда Әлмәт һәм Казанның яшь боксчылары катнашты. Әлмәт мәктәбенең баш тренеры шәһәрләр арасындагы ярышларның ни өчен шулай мөһим булуын сөйләде. На матчах, встречах обычно тренеры видят ошибки ребят, да? Матчлар вакытында тренерлар егетләрнең хаталарын күрә, хатасыз булмый. Монда без минусларны һәм плюсларны анализлыйбыз. Нәрсә өстендә эшләргә кирәклеген белү өчен тренерлар һәрвакыт хата эзлиләр. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Шуның белән безнең бүгенге яңалыклар тамам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.